Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Менә без бүген Ихласта Сукырлар җәмгыятендә торучы һәм бүгенге көндә алар Хәдия дигән төркемдә бу туры юл дигәнне аңлата. Бик матур итеп шөгыльләнүче, начар күрүче һәм бөтенләй күрмәүче ханымнар белән очрашабыз. Ихластагы үткәрә торган чаралар белән, төрле чыгышлар белән без кадерле әбиләребезнең, сәламәтлеге яктан шикле кешеләребезнең көннәрен тагын да тулыландырып, бераз гына кәефләрен күтәреп, аларга тормышларына ям өстәп, аларның кәефләрен күтәрергә телибез. Бүген без якшәмбе көнне йөрүче мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән кадерле әбиләребезгә Дога кеше исемле чара чыгыш күрсәтәбез. Уф, ардым инде, бу шир бөттем инде. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nişek Helen Süleyman ennem, nesine kıştanış? Rahmet Emine, hemen şirliyim, terelip bulmuyor, darular bulaşmıyor. Esin ağakka dağakıp eşyasın mı? Fifasağıqtan o efefi hadiste itige ağaq tere ağun bilgende davasın da fifasın da bile. Şuna kure inrik ağaq teren dağakıra gerek. Безнең максатыбыз гаиләләребезгә, җәмгыятебезгә әдәпле, тәртипле, иманлы, улларны хөрмәт итүче, илебезне сөюче, көчле рухлы шәхесләр тәрбияләү. Дуаны үз телендә дә кыла аласың. Аллаһ бөтен телдә дә ишетә. Мин Аллаһка дуа кылганның шулай җиңел икәнен белмәдем, кая сорап карыйм әле. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бүген айруча истәлекле көн ни өчен дигән вакытта бу инде ике өлкәннәр белән балалар очрашуы. Шуңа күрә ул айруча истәлекле һәм бу көнгә безнең балаларыбыз да, балаларның әниләре дә бик нык әзерләнделәр. Һәм бүгенге көнне безнең менә шушы җәмгыятьтә торучы, безгә атна сайын килеп һәр җомгада килеп вагазлар тыңлаучы, үзләренә алларында торган сорауларга җаваплар алучы һәм инде шушы тәмләп чәйләр эчүче Хәдия төркемендәге начар күрүче һәм бөтенләй күрмәүче апаларыбыз да бик көтеп алдылар аларны. Хәзерге вакытта мөгаллимәбез Зөләйха ханым, Язилә ханым, алар безгә значит Язилә ханым безгә Коръәнне укыта, Зөләйха ханым безгә вагазлар сөйли һәм үзебезгә ничек итеп югары физиятен ничек насип буласын сөйли, шуларны сөйләп торасы. Фикх дәресләренә йөрибез. Ялгыз өйдә утыру ул бик авыр хәл. Чөнки ялгызлык ул канатларны сындыра. Аның белән инде яшәү бер ялгызлыгына үзеңнең дәртләндереп торучың булмаганда, сөйләшер кешең булмаганда ул бик авыр хәл. Менә шушыларны да истә тотып, безнең Ихласта инде менә инде 2012 елдан бирле шушы Сукырлар дип әйтәбез, начар күрүчеләр җәмгыяте эшләп килә, үзенең эшчәнлеген алып бара. Монда иратлар да, хатын-кызлар да йөриләр һәм үзләренең шушында килеп белемнәрен ныгыталар, үзләренә көч табалар, аралашалар, менә шушыннан үзләренә рухи азык алып, иләренә таралалар. Һәм икенче очрашуны алар рәхәтләнеп көтеп торалар. Без быел безне җомга көн чакыралар шушында. Менә шушындый хәлләр бездә әлхәмдүлилләһи, без башта икенче этажга менеп күрдегез инде, укыталар, без укыйбыз инде, сөйлиләр, ниләр дугалар укыйбыз дип әйтәм инде. Аннан соң менә шушында төшеп, шушындый өстәл күрәсез инде нинди өстәлләр ошаталар безне. Әлхәмдүлилләһи, шул хәтле ягымлы, шул хәтле барсысы да гына инде. Ничек дип әйтим инде.
туганлык шундый инде мәрхәмәтле, шундый үзе менә чувствовать итә, күңелле действительно. Бер туганнар шикелле утырабыз. Менә бу коронавирус вакытларында безне туктатып тордылар, укулардан бик нык борчылдык. Біз телефон ара булса да аралашабыз, бер-беребез белән бер-беребезне югалтмаска тырышабыз. Бер-беребез өчен һәр вакытта да дугада булабыз, чөнки менә монда инде күп еллар җөрибез хәзер. Һәрберебез өчен чирләсәләр дә борчылабыз, дуга кылабыз. Укулларда да картланда укыйбыз, хадисләрдә сөйлиләр безгә бик матур итеп, укытучыларыбыз бик әйбәт кешеләр, бик әйбәт дәресләр алабыз біз, үзебезгә кирәкне алабыз, чөнки зур мәчетләргә җөреп без укый алмыйбыз, безнең инде ограничение булгач, картларны инде ныклап торып укый алмагач, без монда бик теләп җөрибез. Шулай итеп, иртәк-кич үзеңне шкырып йөр, зикр әйт. Бусы нәрсә тагын зикрикләр дисеңме? Юк, зикрләр Аллаһны искә алу. Тел белән, йөрәк белән һәм тән белән. Йөрәк белән зикр ул Аллаһ турында уйлау, аны ярату, аны зурлау, аңа тәвәккәл итү. Тел белән зикр Аллаһның исемнәрен телгә алу. Мәсәлән, Астагфируллах ва атубу илейхи, альхамдулиллах, Аллаху акбар, субханаллах. Тән белән зикр ул Аллаһ Тәгалә кушканны, ватан органнардан белән гыйбадат кылучылыкта, шуйык Аллаһ сыган җирләргә бардан тыйыл. Әллә ниләр беләсез сез? Кем өйрәтте сезгә буларны? Без ихвастан ебез. Шунда әлләтә. Ашыныкта мусульман өчен авыз зават түгел, абау тик паклану гына. Менә сиңа ме, Алла самин ширләгәнгә дә шатланырга тиеш икән. Әйе, Аллаһка җырламасаң, гыһмахлардан пакланмыйсың. И Аллаһның рәхмәте булсын. Баш авырту да бетте бугай. Сез килгәч, кәефләр, күңелләр күрсәтелер битте. Әлхәмдүлилләх, минем дусларым бар. Безнең арада берәребез авырганда шатланып йөреп булмый. Ярдәм яшәргә кирәк, без бит кардәшләр. Ира Сөләйман, без китәрбез инде. Синдә Аллаһ Таала сиңа сау саламат тирелгәсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Ассаламу ва рахматуллахи ва баракатуһу. Аллаһ сәхәл шифаларын бирсен, шир авырлары калмасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһу. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Dostlarım minni dua kılarga, eşkirge öğrettiler. Allah alarını saklayıp etsin. Amin. Бер-беребезгә якынрак булыр өчен менә безгә менә шундый оештыручылар, менә шундый үзәкләр эшләп торса иде. Безгә менә шундый кирәк, бик кирәк бу дәресләр безгә. Бер-беребезгә кәнишне һәр вакытта саулык, сәламәтлек телибез. Бер-беребезгә якынаяр булып, Аллаһның ризалыгы өчен без дус булырга тиеш. Бер-беребезгә барлык изгелек кенә теләргә тиешбез һәм ярдәм итәргә тиеш бер-беребезгә. Шул безне берләштерә, якынайта безне. Менә шушы Коръән мәҗлесләре бу Аллаһның ризалыгы өчен эшләнә. Аллаһ ризалыгы өчен эшләнгән мәҗлесләрдә һәр вакыт фәрештәләр булырлар ди. Фәрештәләр Аллаһ Тәгаләгә монда нәрсә сөйлибез, нәрсә эшлибез, бөтенесен Аллаһ Тәгалә җиткереп торалар. Аллаһ Тәгалә шуннан соң бездән разый була. Безнең дугаларыбызны кабул итә, кылган гамәлләребезне кабул итә. Менә шушы безне берләштерә. Безнең шәһәребездә бу максаттан бик күп эшләр алып барыла. Мәчет тарафыннан, үзебезнең хәзрәтебез Салих хәзрәт тарафыннан алып барыла. Һәм без дә булдыралганча менә шушылай бер-беребезгә якынрак булып, үзебезнең җылы карашыбыз белән, ягымлы сүзебез белән, матур инде кичкенә генә булса да бүләкләребез белән аларны куандырып, шатландырып яшәсәк, бер-беребезгә якынрак булсак, безгә яшәү җиңелрәк булыр. Инде Аллаһ Тәгаләнең юлында мөмкин кадәр изге эшләр эшләргә безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен алга таба да.